Niye tutun hakta ödebet Hetigensi işlep koyabıt Kurgam itip üy halabıt Yayındı senin sababıt Hiçbir işmey malın tababıt Biz avıldın şep yigitleri İpek timir üdürlükleri Kara kaşlı kara kuzlu Yarhıp tipken ut yürekli Biz avıldın tüs gayretleri Yarhıp tipken yürekli Kızlar gala kerekli Biz avıldın şep yigitleri Haban toylarda argımakta Al bir mese yarhıp yilebir Səhnelerde şaşıp deyip Körəş maydanında sıkak Sityatlarga bildi bir meybir Biz avıldın şep yigitleri Kipek timir üdürlükleri Бұл спорт залда бик көп егетлер тренировать етіп оқып сағып кеттілер. Әлеге күндері тренировкалар бара. Күрәш егетлер мында 2 группа. Bir группа милли күрәш, bir группа самбо бәләкәс группалары да сетмә классы. 7 классқа тиклем алып барабыз. Һәм дә әйтернем һәйбәт кенә хезмәтләргә ирешеп торабыз. Соңгы 2-3 елда Башкортстан чемпионлары өчәр тапкыр егетләр менә үзләре әйтерләр. Һәм дә Россия призерлары Башкорт гимназиясында тренировать итәләр. Һәм дә матур гына әйтеп, әле көндәлә результатларга өлгәшеп киләбез. Шулай ук мен Төрембәт авылында алып барам кружок милли көрәш. Анда бер группа йөри, анда Башкортстан чемпионлары һәм Россия чемпионлары тренировать итә. Исхаков Арслан бик күп егетләр анда һәм дә Түрхәгә авылында, Түрхәгә авылы биләмәһендә, Түрхәгә мәктәбендә шулай ук дөңгәләкләр үткәрәм. Анда бер группа милли көрәш буенча һәм дә анда бик матур гына хезмәтләре бар. Аллаһка шөкер, тырышабыз һәм дә егетләрнең үзләренең теләкләре бар. Теләкләре булгас, хезмәтләре дә бар. Мен Назаров Байрас, 9 класс укучысы. Көрәш менән 5 ел шөгыльләнәм. 3 тапкыр чемпион Башкирия. Казанда үткән Россия беренчелегендә призер булдым. Мен бәләкәс сактан спортка тартылдым. Шуңа көрәшергә ендем, көрәшәм. Мен Идрисов Эльвир, 9 класс укучысы. Көрәшкә йөрим 2019 елдан бирле. Ул вакытка мен булып өлгердем. 3 тапкыр чемпион Башкирия и Казань Россиянең призеры булдым. Затлык Искәндәр 2020 елдан бирле көрәшкә йөрим. Көрәшкәндә 3 тапкыр чемпион Башкирия булдым. 1 тапкыр Россия. Казанда үткәндә 2нче орын алдым. Егет кеше күстә булырга тиеш.